Kaynatma. Birinci podcast'ta, benim birinci podcast'ımda, men birinci cümlemi boşadım bulay deyip. Men qoradım Bayezid'nin podcast'ın hemanda bizning ulug' şairlerimiz urus sözlerin qo'shib söyleşi. Şuna göre bu bizde de urus sözleri bordoqqa kelsa, bu qo'rqinch tugul deb aytgan. Men uni qoradim, yani bulay birini ko'rgach. No, menim ne var? Kontrargument. Ayda. Алар аны не деп кыланалар? Теги сөзүнү билмеудөн түгел, художественное изобразительное искусство булар, средство булар. Истеп куялар. Истеп куялар. Ул просто не инде ул. Кушум такы керек. Теги присказка, матурайтар ишени. Спектакльлер язганда да театр ишин эме, истеп куян дидер урыс сүзлөр. Чөнки чыннан да biz анда кулланабыз ул сүзлөрдү. Шуңа көрө теги әдәби алым буларак уларны стилер. Илдар Юзеев турында төшергән идек бер подкаст. Анда анын не яраткан сөзү бар, ерунда деген. Илдар Юзеевнің. Илдар Юзеевнің. Ол теги мужиклар деген пьеса чыгарды бит инде. Ул теги тилне билмеуден түгел. Яңа шунысы кызык бит. Мәсәлән, Газинур абыян себеста истеп куя да урыс сүзен индеме, и шу моментта Эркейл абый тәрҗемә итеп куя. Аны төрт тәрҗемә әйтми, аны ничек шунда Тәрәләр бераз. Әти төрттерергә мөмкин ул диген. Тәрәләр. Аңлаш, менә кара, мин уйлап йөридем менә шундый проектны ясарга име, әтиләр белән түгел, ләкин менә барыбер әдипләр белән, ул яшьтәге әдипләр белән аларны җыеп, ниндидер кызыклы моментларны сөйләсеннәр өчен җыясым килгән өчен киченнән дә хәзерге вакытта biz bit югалтып барабыз, менә бу бөтен белемне. Илдар Юзефтән сорап булмый, Туфан Миннуллиннан сорап булмый, Зөлфәттән сорап булмый, алар инде юк. Ләкин аларны яхшы белгән кешеләр алдап булса да, истеп булса да, әзрәк кенә хөрмәт итеп булса да, сөйли алалар. Ну, татар әдәбиятында вообще бер жанр бит ул. Менә күп язучыларның, әнә Марсель Галиевның, әтинең дә Аркай Зайдулла, Аркай Рафалович дип атыйм мен. Мужик, который живет с нами. Уже не с нами, я не с ними уже, да. Вот аларның китапларында менә шул кызык булган анекдотлар чыгаралар. Ләбиб абыйның да күп байтагы анекдотлар, ул бер жанр. Аны вообще скетч итеп ясарга кирәк, менимчә. Сериал. Әйе, кызык, мен шундый укырга яратам, белсеңме, мен укырга яратам. Чөнки мин анда Мәдәрис абыйны да беләм, кыяфәтен күз алдыма китерәм. Анда шул ук моментта Туфан абыйны да күз алдыма китерә алам. Кеше белмәгән кеше ул әйберләрне, кичкенә репризаларны укып, ул көлә микән? Тансы әйбәт сорау инде. Мин белмим. Чөнки бу комментный юмор булып калырга мөмкин. Без аны аңлыйбыз, калган кеше аңламаска мөмкин. Чөнки чыннан да инде ручкалар турында имен Мәдәрис ручка урын булган шунда. Урламаган инде. Алган да биргә оныткан. Менә шундый аны шундый бер булган кебек хәтерлим. Ул бит шундый кызык. Аны менә bütün әйберләрен, bütün йөрүшләрен күзалларга китерәсең дә, уйлыйсың, шулай булган, чыннан шундый булдырган мөмкин ул дип. Ул бит шундый летящий кеше иде дип. Ну, искиткеч кеше инде. Әмма ничек син килдең шундый подкаст идея? Ул менә беренчедән Мәдәрис абыйдан килде дә, мин карантин вакытында ләктем инде авырып. Теге мен җиңелчә уза иде ул. Шуңа мин укый башладым. Яни Мәдәрис абыйның, Мәдәрис Аграмовның шигырь китабы бар инде. И мен шул шигырьләрен укып, мен шигырьләрендә бер төрле, ну кеше буларак икенче төрле бөтенләй. Мен ничек мен бик күп күрмәгән булсам да, мен якты хатирәләр аның турында. И вот мен шундый булуын күреп хәтерләп, мен кеше буларак белә идем. Язучы, шагыйрь буларак бик аз. Ансы шигырьләрен укып, мен шул кеше шундый шигырьләр язган икән ди. Шок катып. Ансын мен ул хәзер дә ул хыялым бар, бәлки кашанда булса дөньяга ашырыр ул. Мәдәрис абый, Мәдәрис әкә турында сериал төшерергә ни форматында. Аның теге библиографический түгел, менә Хуҗа Насретдин стилендә инде, ниндидер. Сериал төшерергә бит инде. Аны нәрсә кирәк анда сценарийсы да ни дә бик авыр. Подкаст. Ул нәрсә килдең дә сөйләштең. И шуның белән Мәдәрис абый турында. Ничек ул 3 кешене җыясың бер урында? Ну, уңайсызланып инде. Уңайсыз. Аларның бит җыеп булмый кебек тоела. Алар менә элек бер Татмедида бергә эшләгәндә инде, әле бер җыеп буладыр аларны. Эркейл абый инде Татмедида утырмый, Газинур абый йөри эшкә. Ул нидә эшли хәзер? Союзда эшли башлады. Хәзер алар бергә оптым баралар хәзер. Мөштәридә утырамыни хәзер? Да. Ну, ул вакытны сөйләшеп инде, сорашып, сезнең кайчан вакытыгыз бар дип, шул вакытны билгеләп, оештыру мәсьәләсеннән хәле аерылды. Син бит ул подкастта син үзең продюсер, үзең алып баручы, үзең идейный вдохновитель дип әйткәндә, үзең аларны җыясың. Спонсор да мен. Һәм акчасы да синнән. Син моны эшләү бу бит инде беренчедән акча, зарплатаңнан чыгарып саласың дип булып чыга инде, диме?
Ну, хобби дип кабул итәм. Хоббига туздырга акча жәл түгел бит. Ну, син беренче максатың ул менә ул инде киткән шәхесләрне яңадан искә алып, алардан нидер хатирәләрне булдырумы? Яки син бу подкастны эшләп милләт өчен нидер билгеле шәхес буласың киләме? Нигә син кадрда? Нигә син кадрда алайса? Вот менә шунысы. Гафу ит, подкастта төшереп халыкта билгеле шәхес булып була микән ул? Була микән? Ачык сорау. Мин белмим. Кем белгән инде? Менә рейс абыйдан башланды, аннан соң алар үзләре дә әйдәгез киләсе чыгарылышта Зөлфәт турында төшерәбез дип. Әйтәм, әйдәгез. Ярар. Алар әйтә мин төшер. Алар әйтә мин шулай өйрәнгәнмен, шулай тотканнар. Әйттеләр, мин эшлим. Студиясе 10 мең дигән син. Монтажы 20 мең дигән. 20 монтажы юк. Монтаж һәм оператор эше миңа бик көчсез төшә инде. Минем теге дус Рәфис Нуруллин, ул теге татар дөньясында тоже бик ни Жанатар инде. Жанатар да атаклы да инде ул күп кенә татар телле проектларын төшереп монтажлый ул конгрессда да эшләп алдык аның белән бергә, Иделдә дә эшләде ул, ансын шул татар халкына һәм татар теленә мәдәниятенә битараф. Әзрәк кенә акчасын да ала инде диген. Ну, анда инде юк дисәң дә була инде. Ул шуңа күрә миңа ачылмый да, ул тоже ни дип әйтеп була инде. Нигезче дип, ул тоже шул соавтор тапшыруның. Команда кеше булганда җиңелрәк әлбәттә, чөнки без менсәгә инде ниндидер тәҗрибә дип әйтмәскә була, ответственность барлыкка килә инде. Менә шуны әйтәсе килгән ул сүзне. Ну, бу без инде дусларча аның белән теге без күп еллар эшлибез дә. Бергә эшләп, бергә дус, бергә йөреп. Теге нормаль нидә инде. Мәгънәдә. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Без сезнең белән монда җыелабыз, карыйбыз YouTube'да, ВКонтактеда, тыңлыйбыз Болгар радиосында. Ями Music Label белән берлектә эшләнә торган бу подкастка без чакырабыз. Сәләтле һәм билгеле шәхесләрне дияр идек без. Сез карыйсыз да әйтәсез, Баязит бу кем дисез бәлки. Ул бүген кунакта. Баязит ул менә минем кандаш булмаса да, ул минем туганым. Шәй туганы диләр. Әйе, шәй туганы. Безнең гаиләләр шу хәтлек тыгыз бәйләнештә ки, име? Һәм без синең белән шундый сәер күптән түгел таныштык. Бер ел була күбәк инде, бер ел тирәсе. Ужасыймы? Ничек булып чыктың ул? Син безгә кунакка килмәдең. Кем белгән чакырмагансыз да? Нигә без чакырмадык шул? Мин чөнки без кунак, менә безнең мин. Әниләргә дә карап, кунак чакырырга яратмый башладык бер мизгел. Biz özümüz şu hali küp. Biz yılsa ime 15-20 kişi bulabız уже. Bu kişi ne koyla. Bilen. Toqan istemek kişi kirek түгел. Ашылар да бит әле алар. Син беләсең мин яраткан әнинең шуткасы ул. Эркәйле абый килә ди кунакка. Яшь алар, яшь. Миңа мәсәлән 6-дыр инде, Айсуга 7. Һәм эркәй бер сәгать бер төнгә бер ди. Эркәй китмәй. Сәгать төнгә 2. Эркәй китмәй. Мин булай дип әйтеп карадым дине, ятабыздыр инде без. Бар, ят, фидания, ят дидем я эркәй. Ансы эркәй карар, сиңа китерә кирәк инде, сәгать 4 дип. Әйткәнем, бу бик тонкий намек булды инде фидания диде дә, бер кая китмиш та. Утырып калды ди. Бик тонкий намек. Мин понял мин. Вот, эркәй абый кунаклар килгәндә нинди шыр булды? Бәхтияр туганчы. Бәхтияр туганчы бездә кунакта күп кеше булган, язучылар. Аннан Бәхтияр тугачтын инде кимегәннән кимеде, чөнки авыру бала булганда гаиләдә инде без инде менә кунак кышыл була алмый башладык. Чөнки беренчедән име кеше дөрес реакция керми. Бер кешене гаепләмим. Ләкин кеше белми нишләргә. Нинди реакция керергә авыру бала булганда йортта. Жәлләү хисе тудырасы килми. Дөрес инде. Әйе. Шуңа күрә шулай кимегәннән кимеде инде. Менә шундый моментта булды. Шуңа күрә син әйтәм бит, бакчабыз да бергә түгел. Газинур Мурат белән бакча бергә. Ниме? Шыңгыз безнең белән укыды гимназиядә. Икенче гимназиядә. Әйе. Мен Шыңгыз тоже бөтенләй белмим. Газинур абый мине куллап үстергән кебегрәк инде лә абый да хәтта. Газинур абыйның тәбинә моннан төшмәдем, җиңгәсеннән. Газинур абый мине йөртте күтәреп. Шыңгызында без әйтәм бит, гаиләләре аерылышканга күрә булып чыга бит инде. Без Шыңгызны шуннан да әни белән кала бит инде. Әти белән калмый. Күп очракта. Шуңа күрә без Шыңгызны беләбез, чөнки гимназиядә.
укыды ул безнең белән. Аны бөтенләй күргәндә юк булмады бугай. Синең бармы немесе Газинур абый һәм ти турында ниндидер кызыклы хатирең? Шунәсәгә дип әйтәм, чөнки безнең темабыз бүген ул балачак. Аны менә әзерләнергә кирәк икән. Менә әйтә, искә төшми инде ул синең. Вообще искә төшми. Газинур абый белән уртак хатирәләр ул анда силәрлек түгел бугай инде алар. Мин хатırlamыйм да, мен дөрес әйткәндә анда бигрәк тә калай искә төшермәм. Әйдә, мин әзрәк кенә мин бит әзерләнеп киләм. Мен теманы беләм дисең инде. Мин бит алдан теманы беләм, син белмисең. Мин хәтерлим, мәсәлән, Батулла килеп кергәнен. Ул да кызык балачактан ул. Батулла минем өчен Рабит абый. Ул гел корт өлкән. Ул менә әле генә өлкән кеше. Ләкин мин аны беренче тапкыр күргәндә 40 булгандыр инде. Әйме? Ләкин мин инде аны бабай дип карыйдым гына. Чөнки ул сакаллы, сакал гөл бүректән. Ул менә беренче кызык безгә килә. Кунакка Сибирскида яшидек ул вакытта. Мин ошам ишекне әйтем. Әти, кыш бабай килде. Шунда бүректән булган күрәт, сакалдан булганга. Кыш бабай дип саныйдым мин. Менә беренче килү шул булды. Усалрак кыш бабай, конечно. Усал дип саныйсың син Батулланы? Ул ниндидер кичрәктән андай образ булып калгандыр ул. Теге без Рабит абый белән нормально аралашабыз хәзер инде. Ул картайган кеше йомшара да бит инде. Барыбер ниндидер курку хисе, курку һәм теге ничектер астаныска карау ни хисе бар. Шуңа күрә теге мен шул хисләрне усал дип әйтәм инде. Нидән явыз мәгънәсендә түгел. Ул туры сүзле булган бәлки. Шуңа күрәдер. Анысы да бардыр инде, туры сүзле. Балачага туры сүз анда әйтү мәгънәсендә, конечно. Үпкәләгәнең бармы әле синең Юк, мин бөтенләй балачак шорны бик хәтерләмим шул. Менә ул теге бераз Әнәсегә менә миндә шундый моментлары бар. Мин хәтерләмим, бәлки ниндидер травма булган булырга мөмкин. Кем белгән инде, менә мин ничәнче сыйныфта, 7нче сыйныфта бер мәктәптә 2нче мәктәпкә күчтем. Менә шул егетләрнең лицей-интернатына инде. 2нче. Менә шул элекке мәктәптә булган әйберләрне бөтенләй хәтерләмим. Классташларның сешкәнеңне сөйләгән. Мин әмим шундый төшеп калган моментлар күп. Менә шуңа күрә мин шулай искә ул чыга, вакыт теге кашан кирәк вакытына, кирәкмәгән вакытына. Менә шулай теге берәр хатирәләр язсам, мин университетта укыган чактан яза башлар идем. Әйе. Бәлки ул вакытта гына ми барлыкка килгәндер. Беләсеңме? Шулай булып, мин фикер йөртмәгәнгә шулай булган дип аңлыйм аны. Чөнки мин уйламаганмын бөтенләй. Не булат? Саморефлексия. Көн узгачтын кайтып кайгырып, нәрсә уйланганда бәлки истә каладыр ул. Минем көннәрем шундый, менә шулай әйтәм бит, мин дә кеше сөйлим бит, мин хәтерләмим. Әнисә булды соң, мин хәтерләмим. Классташлар белән аралашканда, алар нәрсә сөйлиләр. Мин байтып карыйм, булдым ул, мин бит нәрсә сөйләргә мөмкиндер. Мин ышаначакмын. Чөнки үзем хәтерләмим. Значит, булган инде инде. Әйе, мин әйтәм бит, Тәбриснең хатыны, Аида, без бергә укыган иганы белән. Мин фотография күрсәтәйме, без бергә уйнаганбыз волейбол бер командада. Мин карыйм, мин волейбол уйнаганны хәтерлим, булай әзрәк кенә, әйме? Булган дип. Командада кем белән уйнаганны бөтенләй хәтерләмим. Каралып син күптән таныш икән. Менә шундый моментлар бар. Аннан соң Эркәйлә абый безгә киләдер инде, еш киләдер. Кичен чакта без Айсылу белән 2 бүлмәле фатир, әниләр залда утыралар инде, олылар, балаларны кичкенә бүлмәгә чибәләр. Без Эркәйлә абыйга әйтеп, карап алабыз да, куркып алабыз. Карап алабыз да, куркып алабыз. Безнең шундый уены юл. Әйдә тагын ишекне ачабыз да, куркып алабыз. Менә әтиң син шундый аурасы дип әйтәләр инде, холкы көчле. Ул бүлмәгә керсә, бүтән бүлмәдә бүтән бер кешене дә белмисең, күрмисең, чөнки ул гына бар кебек тоела. Артык күп. Дип әйтә аласың син, артык күп. Булай, иде дә шулайдыр инде ул. Күп кеше шулай миңа дип әйтә, тиң шуңа кадәр дөрестән дә шуңа кадәр усалмы дип. Белмәүче кешеләр дип әйтәм. Юк, бу инде теге караш ни шу әйбер бардыр инде ансы. Менә усал дип, ан тиз кызып китә торган гадәте бар. Шулай ук тиз суна да инде. Син күчмәгән характерыңа. Юк. Мин әни кебек ни, узага кыза, ансын бәреп чыгам. Ясын. Мин күз алдыма китерә алмыйм, ничек син кызып китәсең. Әтиң секундында чыннан да шырпыны да кабызырга өлгермиләр уже. Мин бик сирәк була ул. Булгалый. Конгресста эшләгән инде әйттең син, әйме? Әйе, 6 ел. Нигә киттең? Күп факторлар инде. Күп факторлар. Аның теге үсеш мәсьәләсе дә,
теге андагы булган кыйммәтләр хәзер миңа бик аңлашылмый да. Теге ул акчасызлыкка да түзеп була инде. Тем более үзең генә яшәгәч, теге гаиләгә җаваплылык булмагач, теге ниндидер теге үсмәүгә дә, теге шундый аз функционаллыкка да түзеп була. Но менә уже кыйммәтлек белән ул тупланмаса, теге ан белән уже түзәргә түгелдер дип уйлап куйдым инде. Син каядыр киттеңме? Я менә Юк, пока не, теге самозанятый. Теге эшсезне шулай дип атыйлар бит инде, ха. Мин дә самозанятый. Юк, мен бит не, төп белемем юридический. Юрист. Шуңа күрә теге мен шабаш дигәндә инде теге договорлармы, ниләрме килеп тора инде бераз. Теге әлбәттә ан белән теге ипи кралык түгел. Теге пока ипилек кенә. Ну менә хәзер эш эзлим дә инде, эш эзлим дип инде шундый пассив нидә генә инде. Мин буш, мине чакырсагыз була дип әйтә аласың инде, әйме? Анан соң бераз әле нидә бар иде? Акча бар, Аллага шөкер, яшәргә. Шунардан нинди борчылмыйм. Финансовый мендер диләр өчен. Тоже ул бик әйбәт әйбер икән. Аны теге бик аңламый идем, теге җыеп баруны ул бик әйбәт булды. Әйе. Мен анда әйтәм, кеше әйтәм, эштән китәсез кидә икән, 3-4 айлык сезнең акчагыз булырга тиеш. Әзрәк кенә уйланып, кая барыйм микән дигән шундый куркмыйчы. Чөнки бер эштән китеп икенче эшкә сикерү, аның мәгънәсе булмаска мөмкин, чөнки ул эш начар булырга мөмкин. Ну шулай инде теге бераз вакыт кирәк инде ул. Булай эшләп биргәч бит инде эштә, аннан соң идә, аннан соң уйланырга да вакыт юк. Уйланасы килми дә. Ул теге эштән авырып кайтасың да, Ничек лицейны бетереп, егетләр лицейны бетереп, юриспруденцияга китергә булдың. Вот кайсы әтиң сиңа әйтмәдеме, татфакка барга кирәк? Мен микес шундый сорау тора иде мен, как раз таки мен Мәскәүгә алдылар имтихансыз. Мен олимпиадник идем. Мен теге үз вакытында акыллы кеше инде. Аннан соң гына бетте ул. Ничектер? Нинди дәрестә олимпиадник син? Право һәм җәмгыять белеме. Мен мике ул теге инде университетский олимпиада. Мен теге высшая школа экономикага шуңа күрә имтихансыз алабыз дип әйткәннәр инде. Теге гына бирмәсәм дә була иде. Һәм икенче вариант бу татфак. Ну татфакка мен филология узмадым, мен педка узган идем. Мен ул вакытна әтәгә киләм дә ни дим. Әтәй, әйдә, син әйтсәң, Казанда калам теге нигә инде. Татар бүлегенә. Теге бераз уңайсызланды. Әмма ни дим, мен хәзер бу җаваплылыкны үз өстемә алмыйм. Син үзең аннан соң теге бер нәрсә килеп чыкмаса, мине гаепләрсең. Тагын фәлән шуңа күрә үзең ни уйлады. Сенче яши, шулай дип ул менә 17-18 тирәсе. Шунардан аннан соң инде безнең мәктәп көчле булгач инде безнең ярты университетның ярты төркеме безнең классташлары. Шуңа бер җидәү киттекме без анда. Менә шулай укырга кирдем инде ул безнең теге вакытта модный иде инде. Мәскәүдә яшәү. Мәскәүдә укырга менә шул конкрет университетта инде. Хәзер дә шулай ук бара була инде безнең дөньяда. Мәскәүдә яшәп каласы килмәде инде. Юк, Мәскәүне яратмадым мен. Нәрсәсе белән? Тыгыз анда. Тыгыз һәм тиз. Мен менә шул әлдә метро исе килә менә. Теге яратмыйм мен. Казанныкын яратам мен. Казанныкында тикеннәр буе йөргә әзер. Но Мәскәүнеке ул безнеке чөнки яңа әле, ул искергән ис бар анда ниндидер кушылган шундый. Начар. Мин хәтта бакалаврны бетергәч, бакалавриатны Казанга күчтем түгел, мин Казанга кайттым каникулга дип. Кире Мәскәүгә барып, кире магистратурага керергә дип ният белән. Ну, мин Мәскәүдә калдым Казанда. Теге хәтта мин әйберләрне дә калдырган идем, киемнәрне, сумкаларны. Миңа бер елдан дус шалтырата, "Кара, син килеп аласың әйберләрне?" Мин әйтәм, "Юк. Аты син сумкаңны алсам ярыймы?" дип әйткән идем. Әйтәм, "Я, ал." Киемнәрне. Синең башыңнан туганнар. Без синең башыңнан да туганнар. Әйтәм, мин нәкъ шулай Мәскәүдән күчеп киттем. Бер сумка белән күчтем, кайттым кунакка 2 көнгә. Кайтмадым югада Мәскәүгә. Әй, ташлагыз минем әйберләрне әйтеп. Шулай теге. Сумкасы әлдә кемдә булса йөридер инде ансы теге әйбәт иде. Ну, киемнәрне жалко иде дип. Ну, барып кайтып алырлык түгел инде. Кайтасы килмәй. Шуңа тилек ниме әйтәм бит, ул әйберләрне мин бер урынга җыеп, яндырсагыз да була, мин каршы түгел. Анда компьютерларым калды минем. Мин дә такой степени калдырдым. Анысың, бер әйберне дә алып кайтырга көч булмады. Юк, мин Мәскәүне аңламадым. Мин группадашлар бар иде, мәскәүлеләр. Алар әйдәгез киттек тә кафега дип инде. Мин әйтәм, әйдәгез ни, үзбәк кафесына, анда менә диваннар, анда самовар, киңләп, теге рәхәтләнеп утырабыз, эштингә ашап. Әйтә, ну,
Бізге ресторан керек, бізге хипстерлар. Ресторан булса ярар әле. Ну, ул вакытта безнең акча юк инде ресторанга. Алар мине кичерәк кенә кафега алып баралар. Мәшә утырасың. Мәшә тиз-тиз ашыйсың да кешеләр йөри тиге, братья Кроваев дигән әне. Ишем әйтем, ничек яратасың инде моны? Бу бит ужас бит. Тегендә утырасың, иркенләп, рәхәтләнеп, аманда теге кешеләр йөриләр, дәсәтерне юк. Ул әйтәм, ошый. Минем шул теге нинди төр үземне менә тире итеп хис итәм дигән. Мен Мәскәү бәс мәсьәләсе ошамады. Чөнки ул анда кеше күп булса да, син үзеңне кешеләр белән бәйлелектә сизмисең. Син ялгызлык көчле анда кытышкыч. Мен шуны сизелде. Ну, мен юк, мен якын кешеләр күпәя. Мен сизмидем, безнең теге әйтәм бит, берничә классташ, аннан соң мәшул танышлар, ниләр без хәтта квартира снимать итеп йөрдек инде шул бер 15 кеше теге бер бүлмәгә инде анда ялгызлык түгел, анда шул кысын булу зурак проблема иде. Һәм монда теге барыбер ул Мәскәүнең нин аңлыйм я, теге матурлыгын, теге кешенең нәрсә белән. Анда Мәскәүдә яшисең килсә, син анда максатың булырга тиеш, билгеле булырга. Чөнки ул сине суырып ала да, име, син винтикка әйләнсәң, син шул гомер буе винтик булып яшәячәксең анда. Ну, шулай инде. Шундай фикер туды минем үземдә. Шуңа күрә Казанда без Казанга кайтканбыз, сине һәм синең юриспруденция булса да, име, барыбер контартмаса җан тарта диләр бит инде. Татарлыкка ниндидер Минюста эшләп алдым мен. Минюстан соң инде анда менә тоже юридик эшне эшләгәнем булды мен университет вакытында да бераз инде. Теге зур практика булмаса да инде бераз анда договор чуртам урта хәзер шуның белән шөгыльләнәм инде. Яратмыйм. Вот Ансы Минюстан тоже аз гына эшләп инде, китеп барып, тоже урамга, теге андай гадәт юк шул, тоже начар гадәттер инде үзенә күрә менә. Теге эш тапмыйча. Хатын булмаганда нормаль, гаилә булмаганда нормаль гадәт. Инде шулай үземне аклыйм. Шуңа күрә әйләнмим дә инде. Искә төште. Кайла бу әтибен спорлашкан икән инде, име? Әти бит инде бик иртә өйләнеште. Һәм качан син өйләнешәсең? Качан хатын табасың? Менә бу елны тапмасам, мин сезгә инде коньяк бер коробка коньяк белән әйтәм дигән инде. Вот. Берничә атнадан соң китереп бирде ди бу коньякны коробка белән. Өйләнмәскә булдым ди. Юк, менә мин әти белән әнинең танышуын теге гомердә ишеткән булмады. Мин теге андай сорау гадәте юк бездә. Теге ул артык шәхси дип инде, артык ни дип безнең ничектер ул яка теге күрү каралмаган дип әйтим инде. Без әниләр белән дус була алмыйбыз. Дусларча аралаша алмыйбыз. Менә шундый тәрбиясе шундый. Ул теге шул тоже ул безнең менталитеттан. Ну, әти белән дә инде шулай колай теге шәкереп, теге ниндидер теге нәрсә борчыган әйберләр турында сөйләшмибез инде. Именно теге мунчада кергәндә мин түгел, минем энекәш сорады теге ничек таныштыгыз икән. Ул тоже гаҗәп кызык. Алар бер авылдан 10 ел ара аралашканнары булмаган инде. Теге менә всё, янрак кирәк дигәндә, автобустан күргәндә бер кыз. Чыбаксаргамы теге авылга кайтканда инде. Ушаткан. Теге белешкән, кем икән, мәни булып чыккан. Шул атнаны барганда уже всё, иде бер айдан өйләнәбез дип инде. Шундый ракны. Шулай булып та чыкты инде. Автобуста күреп. Автобуста күреп. Менә бит. Аннан соң хәзер менә күпме 30 ел яшиләр бергә инде. Ничек яшәгәннәре ансы икенче сорау. Ну, әниеңә һәйкәл куярга кирәк шул сыңа. Ул бөтен язучы хатыннарына һәйкәл куярга кирәк ул. Әйе. Бу үзенчәлекле бит ул. Алар белән шундый авыр. Әйтәм бит, мин иҗади кеше белән гомердә дә яшәмәсем, әйтәм. Это шуңа түземле булырга кирәк. Шуңа аңларга, бөтен булган теге моментларны әзрәк кенә тынычландырырга. Анда мәхәббәт кенә җитмидер алар яшәр өчен. Ул теге иҗатын да яратырга кирәктер ул. Беренче критик әлбәттә. Ничектер ан биеклеген биеклеге белән килешергә кирәк ул. Теге ихластан. Бүтәнчә яшәп булмыйдыр инде. Мин дә нигә әйтәм, син гений белән яшәргә авырмы әйтәм әни. Тиңнән сора дип әйтмәдем сен. Гений булырга, чөнки әти чыннан да алар үзләрен гений дип санамаса, име, аларны алга бармастар икән дип. Шулай инде ул теге ниндидер эгоцентрик кирәк инде ул. Кадәр үз-үзеңә ышанмасаң, теге ул уйлыйсың инде, язасың да, кемгә кирәк ул. Әйе. Әти көн сайын яза дневник, име алып бара дневник, көн сайын яза ул аны. Ул аны үзе өчен язмый. Ләбип абый искиткеч кеше. Менә подкастлар төшергәндә дә мин менә теге Рәфис белән сөйләшәбез. Рәфистә миллион сумым булса, мин Ләбип абыйның архивын сатып алаган булыр идем дип. Аны искиткеч архив менә аны теге бер сайт эшләп менә аны тоже уйлап уйларысы бар инде. Ул бит дөресен дә ул бер каян таба
торган әйберләр, Әйе. бар. Буны Ул аны искиткеч, бит дәүләт искиткеч. эшләргә кирәк. Мин уже ничаклы әйтеп йөрим аны. Бөтен җирдә инде. Мәдәният культурасында булганда да җыелышларда әйтәм. Булдырырга кирәк сайт. Ул сайтта булырга тиеш бөтен фото, видео материаллар. Бөтен бер бушка булырга тиеш. Бөтен кеше дә ала алсын аны. Чөнки без эзли башласаң име, әтигә язалар ниндидер мәктәптәге укытучылар яки укучылар да менә бу шигырысын таба алмыйбыз интернетта. Бармы ул дип. Әти эзләп табып җибәреп утыра. Вакытта бит инде. Бит тиген идә бит сканерда Сәлен тупурында тора бугай. Сканерны өйрәнде ул сканер белән кулланырга име, шуннан бер. Беләсең, мин сөйлим, әни дә бар бит инде, әти дә бар име. Икесенә дә мин ниндидер әйберләр аңлатам. Компьютер белән булган, телефон белән булган әйберләрне әнигә аңлатам да, аңлатуның бер мәгънәсе юк. Икенче көнне үк оныта. Әтигә эзләп кенә аңлатам да, ул тагы да күбрәк каяндыр белеп, өстәп. Анара кирәк чөнки. Ул теге бит инде ВКонтакте чыгарган әйберләре дә ниндә дә YouTube'на өйрәнсә, мин уже безгә эш калмый инде. Контентны тутыру. Әйе, мәйтәм, даими рәвештә көн сайын кулланып тора бит ул. Эш социаль эшләрне алып бар инде, армыйчы, толмыйчы. Андагы комментарийларда адекват булмый бит әле күп очракта. Көндә ул Ужасларга җавап биреп торырга кирәк. Ә синең әтиң менә алып барамы социаль эшләрдә? Анда бар, мин беләм. ВКонтактены гына инде. Булай ни эшли инде? Үзе телефонда да кирәгә өйрәнде, статусларда куярга шардан инде. Ул да аңлый. Хәзерге вакытта булырга кирәк бер дулкында яшьләр дә сине белсеннәр өчен, укысыннар өчен. Чөнки ниндидер сәләтле, көчле булмаган язучылар, шагыйрьләр утырганда име чыгарып көн сайын. Әйтәм бит, әти төне буе шигырь яза име, әти төне буе шигырь яза, чыгарып сала аны интернетка, и секундында әтинең шигыренә шигырь белән җавап бирә комментаторлар. Алар инде менә мин үчтән нәүрин. Әти битем 6-7 сәгать үтергәнне бу шигырьгә име, бу ханым 3 минутта җавап кайтара. Кем белгән 3 минутта может уйлап торгандыр әле ул. Юк, анда күренә комментарий белән әлегә чыккан пост. Архив деген, на все случаи жизни дигәндә хәзер монда әйбер булса, менә бу белән җавап бирәм дип. Әтиң ничек яза синең әсәрләрне? Шуны хәтерисеңме? Күргәнең бармы? Күргәнем бар, менә мин Сөембикә турында түгелме? Кылшариф турында роман язган инде. Аны теге төпләп бетердеме, юкмы белмим дә. Чөнки теге Казантларында чыкты ул. Үзекләп. Үзекләп тә аны тулысынча булды инде ул. Сосан теге шомартып теге китап дип чыгармаган. Анда менә ни кебек, фәнни эш кебек кабул иткән иде кебек аны. Теге китаплар, теге бөтен китаптан былай да китап күп инде белмәсендә. Перфекционист. Перфекционист. Тарихи яктан да дөрес булсын өчен. Мен шул китапларны укый, анан соң яза, и компьютерда пишәйтә хәзер. Элек кулдан гына әйтә иде, һәм машинистларга биреп. Анан соң машинистлар вакыты китте бит инде һә. Әйе. Ул нидә дә утырганда бит инде алар күпе. Язучылар берлегендә идел редакциялары, ниләр, специаль бүлмәдә бар иде, машинистлар бүлмәсе бугай. Анан соң инде компьютердан ни? Это искиткеч шул. Яктан мен не ясайдым? Тоже диссертация түгел, магистрский инде дигән төрки халыклар буенча. Мен әйтәм, бу әйбер фикерем бар ди миндә анарга. Раслап буламы бер ниндидер чыганак дигәнне. Ул мен чыгара да, мәшә кулыңа сузып дигәнгә. Менә бу китапны бу турында язып була. Чыгара, бу китапта менә бу әйбер бар ди. Монда бик түгел, менә кызык булырга тиеш, укысан те фикерләр туа ди. Мен просто чыктырган структурада именно шулай хәтерләп, теге кулыңна сузып алды. Мен шулай берне хәтерлим. Хәтта хәзер дә берәр китап кирәк булса, теге бер көннән үк җалып килә ул. Системасы бар. Хәтта китаплардан да күпәйбер юк анда. Әни җинләнә. Теге мишоклап теге анда үзен китаплар бик күп. Күз алдыма китерәм шул күрәм. Теге берничә стеллаж. Әле анда теге ни бар иде, дип тора. Сәкедә дә китаплар. Анда теге эшләгәндә. Белмим, әти искиткеч кеше ул яктан, хәтта ашаганда да ул чыкты бит инде 7 том, теге аңлатмалы сүзлек. Теге кадәр китаплар. Анда теге сүз дә аңлатмасы. И ашаганда менә шул китапны укып тора. Теге ашый китап укымыйтам. Күмә кызыкты. Үзе туктап торга да ярамый. Ашаганда да белем алырга кирәк. Ул теге безнең гаиләнең бер авырусы инде ул. Теге гадәттә бит инде теге уртак стилдә ниеп сөйләшеп, теге рәхәтләнеп, теге ул бер җил утырган урын. Безнең теге алай түгел шул. Өйрәнмәгән инде. Өйрәнмәгән, без бергә җыелып ашарга өйрәнмәгән, чөнки теге
теге башта гаилә башында андай гадәт булмады. Безнең гел шулай булды. Әтигез кайтмыйчы, әнигез кайтмыйчы, апаң кайтмыйчы ашамыз. Дөрес әйбер ул, бик дөрес әйбер ул. Аны бик аңламасам да, хәзер аңлый башладым дигән кеби. Ул китап укый тегене, ашап бетерә чыга да теге уже уйларда. Үсне калабыз теге. Әле кай вакытта теге фраза уртасында кала ул теге. Әйтеп тә бетермәдем. Сорауны биреп тә белмәдем, шул киттем әйттем. Вот и сөйләштек дигән, вот и сөйләштек. Үз уенда булып чыган, үз уелында. Беләсеңме, мин әсәсе белән сөйнәм дә име, күз алдыма китерә алам чөнки. Бу кешеләр, безне караган, тыңлаган кешеләр, алар бит гомердә дә шундый якын итеп, менә шу хәтлек искиткеч каһарман геройны безнең тормышта татар халкының име bilmey kalarlar ki. Yani bütün ciddi erkeğiyle beni bütün ciddiye de koyuyorum. Bütün ciddi teatrlarda da bulsun idi ol. Televizyondan dirse alıp barsın idi. Bütün ciddiye görürsün idi. Ne şunday bir var benim ime. Çünkü annem de fotoğrafına koyup erkeğiyle bu yani ne diyeceğim bilip bulmayı. Biz de bitinde şiirlerini tağındadır indi o. Yaşlarda koyup bit ol. Şiir okumayı. Bilesin sen etkenim. Eteyim ya. Kitap çıktı dedi. Leyla okudun mu dedi. Mitem erkeğiyle bu. Min sizden bir eserinizi de okuganım yok dedi. İyi baytırdı. Sen de okumağa şimdi deyildi. Kim okusun bizne? Ben şimdi uyat buldu. Şu an mitem etiden de olganıyım kitabın. Ne güleydi? Ben erkeğini sırası okuyayım dedi. Erkeğini sırası okuyayım çünkü kızık dedi. Mene? Desin mi? Ben birer yana ayıbırı çıksa okuysa kilmese birer ortadan bir ayıbırı okuyayım da ben şu ayıbır turunda sırayım da okuyan gibi buluşa oldu. Öfkenemesin. Hem de neseli bitti yani. Главное te baştan hem akırdan almazka ortadan. Birazcık da işe gerek değil mi? Tüyde. No, bilmeyim, şu hal tanış bulğanğa göre belki okulmağandır. Şimdi etesen başında etkenin, Müderris Əğləmov'un şiirlerini okulmağanı idi. Mene, çünkü şundan da ol tanış kişiler. Eten bit, ol mene Kuşingende ol yazıcılar, yeme bizning divanlarını itaşa götüren kişiler. Sen alarını yazıcı etip his etmeysin. Onlar грузчиклар. Просто келіп біздің азықны ашаған кішілер беді болды. Әйе. Аларны шәхес деп яхшы білгенге күрә, бәлки китапларына қол сузылмый. Ләкин менә нишәтергә микән? Мен әйтегә әйтәм, бушлыкка чыгарасыз китапларыгызны. Әйдәгез уйлыйк, продюсерлар табырга кирәк. Әлез ниндидер пиар ходлар ясарга кирәк. Укысыннар, белсеннәр өчен. Аңлыйсыңмы? Бездә бөтенләй продюсерлар юк бугай бит инде. Менә ниндидер менә Илгастан кала, мен бөтен бер продюсерны, адекват продюсерны белмим. Ну, Фаттахов кызык эшлейинде. Анты бүтән ниләре чыганаклары. Ну, Нинди Фаттахов? Ни, Вагап фест. Әйе. Ул тик үзгәртерлерәк инде ул үзгә форматта. Ну, бик эффектив тагылай. Булай менә белмим шул менә татар киносында да бит инде безнең чыга да бугай инде карыйсың укыган текстларга монда матур кино чыккан икән. Монда кызык бер карап табып булмый. 200 кеше карый да, шуны тынычланалар. Мен ничегинде? Элдән Рахим байның тек короткометражкалары әлдә чыкмады бу ул 10-20 ел элек 25-10 ел элек төшкән әйберләр әлдә интернетта юк бугайлары. Әйтеп салып барга, туплап бара торган кешеләр юк. Үзләренә дә кызык түгел кебек тоела. Бәлки иҗади кешенең бер шөгыльләнергә тиеш түгел. Әйтәм бит дәүләт булырга тиеш. Дәүләтнең ниндидер отделы утырып туктаусыз. Аны мен глейтем, А хәрефеннән башлап, Я хәрефенә хәтлек bütün bulgan bibliotekаны сканерлап име PDF форматында түгел, теге китапларга соларлык итеп. Версткасын сразу. Версткында теге электрон китап укырлык итеп эшләргә кирәк аны. Анда кешеләр юк, нигә без аны булдыра алмыйбыз? Шундый җиңел әйбер. Юк, ул җиңел дип тойыла гына җиңел дип. Ул бит ни, тоже акча чыгымлы, ан кешесе дә бераз фанатик булырга тиеш ул эшләгән кеше. Гади просто менә бер функционерны куйсан, чиновникны. Ан ишидә шундыйрак була ул теге акчасы да түләнсән, изә менә дөресен дә яратып, не эшләгән кешеләр алар бик аз кебек бит инде. Теге эшли аларлык. Энтузиазмга көчле булган кеше бу эшләгән тишеннән. Язучыларга теге үзләренең теге менә шул тудыручыларга, музыкантлар булсын, ни булсын, аларга үзләренә бөтен пиарнины калдырсан, дөресәй бер түгел булыр сәндә. Юк, анда яра булары барбер әзәкенә коймаша әле. Галимнәр бар бит. Алар бүтүнлөй үзләренең бүлмәләренә, казләренә кирип калганнар да име. Хәзер шуңа күрә бит әйтәм бит, элек медицина татар телендә булган. Бүтән аларны барысында яңадан чыгарып, укырлык итеп эшләргә кирәк. Аңлыйсыңмы? Онтула бит анды мин әйтәм бит Әпсәләмовның китабын укыдым. Укыш шигырьләр име. Анда бит бүтән терминологияны ул яза.
медицина терминологиясын туатарша. Менә бит сүзе булгананың, сүзе бараның, без аны инде кулланмыйбыз. Кулланмыйбыз. Бит тоже дәреслектәрдә чыгарып була, укытып та була, укытучыларын да укытып була, балалары булмаса, һәм чыгалышы булмаса, файдасы бар микән инде. Тоже бер Бәлки хәзер дәсезме, тиздән бит хәзер ясалма фәһем кирип калачак та, телләрне белмәсәң дә булачак. Шулай, мин дә улай бердән уйланып курка башладым инде мен, чөнки тоже уже татар телендә бер кичерәк кенә хикәя язган идем, карыйсың да, нормально, гениально булмаса да, әйтәбез, әйдә шарик бастырык дип. Блат бар. Китап әйтәбез. Бер хикәяне китапта чыгарабыз. Бер. Һәрбер биттә. Кара син Баязит Иркаилович булып чыгасың. Иркаилович, Бит шундый Сәйер отчество. Мен Булатович дигәнне ишеткәчтен, Маратович ниндидер яңа исемнәр, яңа яшь буын исемнәре инде, аларның отчествога әйләнгәчтен шундый колакны кисә икән ул. Күнегрәк кирәктер инде, Баязит Иркаилович. Мен күнектеме? Әлбәттә, секунд саен бабы яшисең. Искә төште, әтиең белән, әтиең дә 13 яшеннән бастырыла башлаган бит инде. Шулай дип әйтә. Әти дә шул яшьтән үк җибәрә башлаган яшьтән чыга. Һәм яшьтән чыгып алабыз ди, монда ди Нидер Ленарис Гыйльманов, Сәйер исемле Ленарис дип әтиң сөйләгән. Исем булай инде Иркаил дип әти сүгенә укыган икән аның шигырьләрен. Шул бер чорда бергә язып атканнар төрле Чебоксар якларыннан Чувашия ягыннан әти яктаныштан язып атканнар да, һәм шунда бер факультетка лекцияләр инде, бер бүлмәгә. Контекст бүтән булган инде, анда бит инде вакытны Татарстаннан чит регионнардан байтак кына язучылар булган, байтак кына җибәргәннәр, редакцияларга, аларга җавап биргәннәр әле кулдан язып. Сошы искиткеч бит инде. Хәзер бер нәрсә җибәреп карасаң, сиңа хәбәр килерме? Әти җавап бирә, әти җибәрәләр. Әти җавап бирә, үз вакытын тасаррuf итеп җавап биреп тора. Мин шаккатам ул. Ничә сәгать тәүлектә. Карыйсың, анда ул, монда ул, журналда чыга. Мин беләсеңме, әти тартадыр, син әтиң ташладымы, ташламадымы? Юк, ташламадым. Әти бер 10 ел тартмый бугай. Элек тартадыр име, һәм минем өчен тарта торган ират, ул шундый матур, шундый көчле, шундый мәхәббәт тудыра торган. Мин җирәнмим. Һәм иң яхшы хатирәм минем әти кабинетында утыра име, һәм кабинетыннан тәмәке күтәрде. Ушкай күп тартылган инде бүлмәсендә име, анда топор можно вешать диләр инде, урыслар. Менә шундый. Мин байтып чыгадыр инде төнне, ишкәннә утырып, ишне утырганны хәтерлим. Менә шулай кече чакта. Шунасыңмы? Бура мөмкин. Юк, мин тарту белән бер матур образ күргәнмен. Гомердә хатын-кызларның тартуын кабул итәргә авыр инде. Үз эшләре дә, просто ушамый. Питерга барганда, нинди терни бар? Кич кырын Питерга турист баракмы, ишме хәтерләмим инде. Анда нидер, мәйдан исемен хәтерләмим, анда кемдер уйный, саксофонда, музыка инде түн. Ераграк карыйм, 2 атта 2 кыз утыра ине. Берсе тарта, менә шул күренеп. Музыка, мәйдан, тыныч, караңгы, бер атта утырып бер кыз демәде. Шуны әйтәм, менә хатын-кызлар да, иратларда тартсалар, менә шулай гына инде. Бүтәнчә тартканны хәзер кабул итмим бөтенләй. Отка утырып кана. Әле теге саксофонны аккомпанементы, тыныч, караңгы. Күрәсезме, син нинди иҗади күзең белән күреп калгансың син аны, истә калдыргансың. Бу бит барыбер шагыйрьләрнең, язучыларның ниндидер фикер йөртүенә белән бер. Бәлки синдә дә ниндидер шундый сәләт бардыр, язырлык. Мен кичерәк вакытта язган идем, хәзер язу авыр шул. Языр авыр түгел, килеп чыкмый бөтенләй. Нәрсәгә микән? Кем белгән инде, сәләт булмагана күрә. Дип уйлыйсың син? Дип беләм. Юк, кичерәк вакытта ул ничектер язган, ул габгади әйберләр инде. Барыбер ул чыкты да бугай. Мен блат бар иде. Әле дә бар ул. Хәзер язмыйм. Әйтәм бит, андый синең эштән бер шейнәми бер дейме? Бар. Мен подкастында ул тоже бер нинди сурагат булса да, иҗат формасы инде минем өчен
Барбір теге конгресс эшләгәндә уже чисто чиновникка булып әйләндек бит инде. Без анда... Мен анда винтик, точно винтик инде. Да, чисто функция инде, кеше функция. И ижад бөтенләй бетте, ансы мен шул ниләр уйлана башлана инде. И подкаст ул бик жайлы формат, анда бер нәрсә белергә дә кирәк түгел, гафу ит. Шуннан шулай әзерләнеп килергә кирәк подкастка шикелле. Ниләрне әңгәмәдәшләрне акыллыраклы сайласа, просто сорау бирәсең дә тыңлыйсың инде. Ансы точно шулаймы дип сорыйсың да, алар үзләре бәхәсләшеп, үзләре сөйләп бирәләр, контент ясап бирәләр. Ансы чыгарасың да, всё, иҗат булды менә. Иҗат моменты авыр нәрсә ул яктан. Аның иҗат тәсе килә. Анда ни бар? Потребность. Әйе. Менә кешегә кирәк микән ул нәрсә уйларлар, ул бездән нык көчле инде ул. Сезне кадәр шулайдыр инде ул. Безнең белән теге минем гомер буе шулай тәрбияләделәр. Күрше нәрсә әйтер, ул әни әбиләр инде, әти улай берләргә бик карамый. Барыбер улай берләр анарда бар, ул бер шей, ул әйтмәсә дә, әйе. Бар, әлбәттә. Безнең бит инде авылда, хәтта мин ул гадәтләр гомер буе булган, мин аны әле генә белдем икән. Бер кызны күрше авылданмы алсалар, яки бер авылдан алсалар, уже кызга бик инә үзегенә ирсез кайтырга да ярамый икән. Потому что сразу аерылган, сразу сүз чыга. Әйе. Ишан күрә минем сеңлем хәзер бик актив иде инде, бөтен чараларда катнашып, хәзер инде менә шикләнгән иренең вакыты белән. Ире бар алса, бергә баралар инде матурлап, бара алмаса, үзегенә бармый, чөнки уже ярамый. Бу инде хатын-кызларга карата ниндидер басым дөрес түгел булмаган. Ирдә шулайгырактыр инде ансы. Юк инде менә синең әтиң үзегенә йөри бит ниндидер мәҗлесләргә. Әниңне җибәрәме ул үзең генә? Җибәрә. Безнең әти җибәрми. Что ли мәйтем? Үзем барып кайткансың, мәйтем, әнине җибәр инде. Юк, без бергә барабыз. Мен бит ул әти у яктан тынычрак инде. Барыбер эчендә нәрсә булганны кем белә бит инде. Менә кем күрше нәрсә әйтер, туган нәрсә әйтер, ул әйбер бик нык көчле. Һәм алар беләләр дә кайдан тор. Мен шулай бергә гаҗәпләнәм мин. Ул күршесе дә, туганы да бер вакыттан дөресен белә булып чыгамы? Төрлечә инде, ул бит инде авыздан авызга чыга торган әйбер, ул фольклор бит инде, ул берсеннән берничә кансын сиңа бөтенләй үзгә төрлечә кайтып җитәргә может. Мен бер ситуациядә булган идем. Ни килеп чыкты инде, бер проблемага дип әйтик инде. Мин дә әниләрдә идем, бераз мәшәкатьләрдән йөри башладым, тиз киенеп, әйтәм, срочный эшләр бар, нәрсә булды? Әйтәм, үзем чишәм ул проблема. Мин белән мин яктан түгел бу, кеше әйтәм, кеше белән бәйләм, сиңа кирәк түгел ул, шуңа күрә борчылма. Ансын нидем, киттем, ярар, җиштек нормально була инде. Ансын бер 2 атнадан, 3 атнадан шалтырата, мин белдем, мин нәрсә турында булды бу, синең мәшәй йөрегә. Ярар булганмы? Әйтеп тә бирде нәрсә булганын. Мен каян белгән? Шерлок Холмс. Кирәк икән таба белә. Хатын кыз шундый. Аңа әйтергә кирәк турында. Беләсеңме син аңладым, син әйткәндә име, бар шундый момент әтигә карата име, минем турында әтигә сөйләп, әтине шеймит. Әзрәк кенә инде, синең кызың шундый булган, фәнәсмәтән, эшләгән дип. Ул ни бит ул, электергә кирәк бит нәрсә белән тор. Ул бит ул бала белән булгач символик катыда ул. Безнең бит инде барыбер нечкә булса да каты электергә тырышалар ул. Именно шундый әйбер дә бар, сүз дә бар улларның мәсәлән. Мы не в ответе за своих родителей, родители в ответе за своих детей дигән шундый варианты бар. Но мин моңа каршы. Чөнки әти мине тәрбияләде, тәрбияләргә тырышты, чыннан да, чын күңелдән. Бик күп сарыф итте кешене, мин әтинең баласы, чын күңелдән. Әти мин эшкә йөргән көн саен эшкә йөрдем. Ул мине чыннан да тәрбияләргә тырышты. Ләкин мин барыбер кеше арасында яшәп, кешедә халык та мине тәрбияләде име, һәм мин тәрбиясезлегем күп очракта әти гаепле түгел моңа. Мин үзем шундый. Мин баш белән бу әйберне аңлыйм мин. Күңел белән бик кабул итә алмыйм. Мин барыбер ничектер әти йөзенә кызыллык китермәскә дигән установка бик нык көчле инде. Мин дә нәкъ шунда яшим. Булай итәргә ярамый, әтигә җиткерәчәкләр. Булай итсәм, булай иттер, әтигә байләгәчәк дип уйлыйм. Ләкин мин хәзер әйтәм, без әти белән котышкыч, кычкырышып спорлашабыз, ниндидер темаларга. Шуңа күрә безнең фикерләребез уртак түгел, ләкин без бер-беребезне яратабыз. Уртак булмаса да. Шулай инде ул, бездә бит инде берәр кимчелек тапсалар, ул
эшләгәнче ул кимчелеккә төртәләр инде. Кимчелек дип инде Нәседән куркасың? Вот нинди эшең дөрес булмау белән әтиеңә кызыгып китәсең? Гомумән. Теге мин андый Син андый түгел дә бит. Ну инде тәртипле бит. Артыгы белән тәртипле. Җайлы. Ну юк инде ул комплекслар бар. Ансы ниндидер барыбер мен әтимемдәге yeткәнче бит инде ертеп ул теге менә минеке хәзер ягъни үсә дә барыгызны да күтегезгә утырта дип. Дип әйтәдеме? Юк инде алай юк мен шулай шундый ирак хисәтле. Син исемә төшергән кебек тоелды кичкән чагында. Йөри идем инде мин анда мин бит не агылый тагылый дип. Мен Әйне күрсәттең, име менә ниндидер шыкс итеп төбәтә киеп йөрмәдем син шундый. Юк төбәтә ул нидә түлидем икән ул Байбулатта дип. Юк, Байбулат я кара хәтәнле ябык. Аны белән аралашмадык без. Байбулаттан да күптән түгел аралаша башладык. Хәзер Рабит абый әтинең туенда, әни туенда инде алар икәү иделәр. Вакыт ни дип тамада кебек алып баручы булган. Тоже кызык инде. Кара мен чубутал шубут ке. Ну Батулла бөтенләй әтиләрнең чорындагы шагыйрьләргә бик күп басым ясаган. Чөнки әтигә дә бит ул әйткән псевдоним эшләргә. Синең псевдоним булырга тиеш. Әтигә ләнчә вариантны китереп биргән булган. Һәм Ләбирон дип шулай сайланган Рабит абый белән бергә. Хәзер бренд инде. Мен әлдә Ләбибовна дип йөртәләр. Әйтәм, яр. Ләбибовна булыйм инде, яр. Паспортта алай булмаса да. Ты үзең буталган юкмы? Юк, буталган юк. Ты машинистка дип әйткән, психотерапевт машинистка дип әйттең. Мин әтинең машинисткасы идем. Әтинең котышкыч почерги, укып булмаслык почерги индеме? Бер батасында шул яла тизазлар бу. Яна монда. Мин шулай ничектер өйрәндем аның язганын укырга. Юк, мин бераз ниләп алган идем, мин бераз язып алган идем, но мин бит нидән? Лицей интернатта, мен тик атна буе. Шамил Усмановдасындамы? Без әле күршедә укыдык та әле. Без күршедә. Но безнең ел аермабыз көчле. Пространство. Бер урында. Бер урында. Күршедә. Анан соң инде теге университет, мәктәпне бетереп сразу университетка киттем. Шуңа күрә мин теге тулы канлы анын секретаре була алмадым инде. Син бит интернатта яшәгәнгә күрә индеме? Минем сеңлем үссүзлүү бик нык. Әтиңә шансы. Кем белгән инде ансы ул. Теге сеңлем турында начар да әйтәсе килми, яхшы да әйтәсе килми. Суп келешкәнме әле? Юк, нык яратам мен аны. Ярайса. Трубканы алсайды тагын. Ол трубканы. Ол трубканы шалтыратканда. Карамый улар. Ансы да бар. Ну без моментын кисеп җибәрәбез чатка гаилә чатына. Ну, не үсүзле, аны теге үзе теләмәгән әйберне эшләтү нык авыр инде. Ул теге ни кире. Аны мен теге әнидән дә менә шул мишәр кирелеге, әтидән дә нинди төрмә шул кирелек аларга аны хас булган. Теге үсүзле инде. Шуңа күрә теге минем белән чагыштырганда әтиләргә уңайсызрактыр инде. Кара, не кара бер гаиләдә яшәп, бер фатирда, бер йортта, бер анадан, бер атадан табылган балалар име, шуга ике төрле холыклы булырлар инде. Тосын табигый бер нормально мин ике ни утган, алар ничек близнеслар булган. Теге разнояйцевый дип талабы. Икесе ике төрле, алар бер мәктәпкә бер класста укып, икесе ике вакытны киләләр иде. Менә күрәсең. Берсе ашар алышмыйлар иде. Шуңа күрә әйтәм бит, ул бит ата-ананың тәрбиясе, ул бар әзрәк кенә булса да, ләкин бар холык дигән әйбер бар. Шуңа күрә әти мисәлән әтигә кемдер кайтара икән минем турымдан сәбәптә. Әтинең гаебе юк монда инде, бөтенләй. Чөнки ул бире алганлык эшләгән әйбер. Айсылу бит ул бит үрнәк. Менә ул үрнәкне булдыра алган бит, мен бер ел яшь кенә аерма безне. Ике төрле. Айсылу әйбәт дип бик юш әйтмиләрдер инде ансы. Теге дип мактап. Ну теге ни димәкче булам инде теге. Юк, безне аермадылар, ярый. Безне мин берничә ярый, әни ничек шулай тәрбияләде безне, име? Теге нидер шундый хисләр, начар хисләр тудырмыйча. Мин сизәм Айсуны да шундый тигез яраталар, мин дә шулай тигез яраталар. Бандай аерма булмады. Ну, это тоже нормальный әйбер инде. Юк, барыбер любимчиклар була кайбер гаиләләрдә. Елап сөйлиләр минем подружкаларым. Әйе. Апамны сеңлемне катрак яраталар. Тоже бик авыр әйбердер инде. Авыр, шундый кытышкыч травма. Аны күрсәң, сөйлиләр алар. Шуңа күрә безгә ничектер яхшы тәрбия булган инде. Яни грейтәдер. Менә 5 бармак, кайсы бармакны киссәм дә. Сез шәүгенә бит. Булса, ну Шәнди бармакны киссәм дә шулай авырта ул дип әйтәдер, яни. Мин сезне бөтенләй аермыйм дип. Менә.
Ну, білмеймін, бармақ бары бір приоритетті енді. Несеге? Ну, Телефонна? Телефон тегіне. Қаралы, сен юрауларға нешік қарайсың? Мен біраз денерек кебе керек енді. Шаң құра мен... Шынап? Да, юрау. Подожди, сенің бит әтейін бітіне, сенің дінде ме әтейін? Ну, Аллаға шана. Шана? Аллаға шана, әлбәтте. Аллаға шана. Әлбәтте. Yok, Tufan Mengnulin'i biz biliriz. Tufan Mengnullin indi ateist болған. Ол белгілі ateist. Шәхесі біз күшті шәхесі. Кім білген бейті? Оның мұлла пьесасы, не пьесаларына, мен қазір оның пьесаларын көп оқимын. Бұл деген мен фәнни жетекші мәден. Оны кесіп алғызын да оқады. Сөзі болыр. Не де бейт, аспирантурада оқимын. Туфан Меңнуллин драматургиясы бойынша как раз. Не? Дурак, потому что юридическийдан сон, юридический, исторический дан филологияға барам. Yok, sen durak түгіл, сен Yıldız Mengnulin'ні кібік. Yıldız Mengnulin'дігі кімәл ол мехматқа, или қойдар кірді бейт ол башта ВМК-ға, математический кірді енді. Бір ел оқып, татфаққа күшті. Жоқ, ол өстіліп, мен бары бір тек ешетіне явам deyip тұр енді деп ойлаймын. Қазір шылай деп ойлаймын. Ол тегі мәшұлы. Сеген 17 ешті, тегі мұнда барығам екені. Тегі бары бір мәшұлай барып шықты. Туфан Меңнуллин мәшұл дини мотивлараған бек мұқ күшлі бет. Сыңғы пьесаларын бірседен мұллада да бет енді ол ұшанмаған кішіге ұшамаған. Шоған көре, бәлкі іште кім нәрсе болғанда, мен бары бір ұшамаған кіші. Мен етем, шул динде үстірілген мен, еме, шул динде үстірілген, шынке тотар болып туғаштың, сен шул динде бұл үстірілесің, тілесің мен тілемесің. Хотя алар коммунизм боласы. Коммунизм боласында болалары, алар бүтіндей бір дұға да білмеші өскен болалар. Қазір енді менің әтейі намазға басты, әне намазға басты, алында бүтіндей бір қойшыларға үйрейдір, алар біле шуға берілділер. Бик қаты шул динге табылды. Олай түл, мен бары бір теген еді. Аллаға шану деген түшіншесі енді. Демек, юрарға ярамай? Ну, теге айвазыныкі көбе керек енді шутқы боларақ, мәзәк боларақ. Айвазыныкі боларақ. Шо қазір те атсылқа бар мен. Қорады. Ярел қорадым мен. Бүгінгіне теге керек қорға кірмеген едім. Бүгінгіне мен теге автобуста келгенден қорадым да метіп, ва? Алайса ябла, алайса ярый. Қора, сен меңа туған күнге еме бөле еттің китап. Ол да болса Рәсул Ғамзатовна менің Дағыстаным деп аталатырған китапты өлеттің. Ненде тілден тәржіме етілген? Орыстан да аңны мен. Орыс тілінен татар тіліне тәржіме етілген китап. Мен шунды китапларын яратамын, достар. Икенші тілдерден татар тіліне тәржіме етілген китапларына. Мында біздің сенің білесің неше ақла бит? Оғымда рәсімінде де бар. 368 бит еме. Хәм бізге керек сұрау сенің білен. Сен сұрауың бар ма? Мен тоже ойладым енді. Мен де ұзақ еллар конгресста ішлеген кіші боларақ, мен ол темадан бекініп кетелмін шол. Шынардан шындырақ сұрау болса, мен Камчаткада Сабантуй уздырғанны нешегірек оқларлар екен мені. Анша оқларға керек? Камчаткада Сабантуй өткергені мені? Зур Сабантуй деп әту айтек. Зур, масштабный Сабантуйны неше оқлар болсы деп. Оқларға керек ме? Мен кетті біті 14 татар болған тішті мен кішілік Сабантуй... Анда 14 татарына еші Камчаткада... Мен оңадым сен соның, утрированный соның енді. Зур, бүтін қолған татарлар да жегіла мәселен, жоқ ма? Мен нормальный сұрау деп тыйлайды. Ойладым мен мұны отырып, ойлаған еме. Бұл яқшы сұрау. Ода келіп те, жоқ керек түгіл деп. Рахмет, ярар. Сау болыңыз. Отыр. Отыр, Равкаилевич. Қоралы, яра, болсын сұрауың шындай. Жоқ енді қазір айда бөтен сұрау ойлық ма? Әйді. Қазір мен кітейінді отыр. Жоқ, білесің сен орында сұрар ем. Әйді. Сұрау берер ем. Қой сияққа барып тығылырға, бәрілерге. Ойладым сұрау. Әйді. Қой сияққа барып бәрілерге. Бәрілерге, әйе. Конгресстансың. Конгресстансың. Әйе, нендей ішлерге, нендей бе? Конгресстансың қой сияққа барып бәрілерге, нешлерге. Әйе. Нешенші бейт? 134. 134. Жоқ, айдағысың, 194 болсын. 194. Әнесі бен? Бүлме. Бүлме. Бүлме, ченке 194. Нешенші ел? Остан мы істен ме? Eyde astan sanarga jaylı bulsun için işinci yol. Etinci bizimce. Toşlarga aşık mı? Çünkü ol orun top yeki tişik bulup kolaşak. Toşlarga aşık mı? Çünkü ol orun top yeki tişik bulup kolaşak. Bana benim начальникка жібересі болар енді.
То есть бу сен бит киткән бит инде. Әнче булса ташлар икенче бер нәтергә мөмкин сиңа. Эх, ник ташладың? Син шулай уйлыйсыңмы? Чөнки минем әни шулай кайгыра. Нигә син инде бояз өчен кайгырасың әйтә? Минем өчен кайгырды. Мин дә самозанятый иде. Юк, кая китә инде? Конгресста син яхшы утырадыр бит инде. Юк, кстати, чакыручы урыннар булды. Мен дә бераз ял итәргә дип уйлаган идем. Шуңа күрә берничә төшкә бармадым әйбәт урыннарга. Шуңа күрә эшсез точно калмыйм инде. Мен шулай берне. Конгрессны яратам мин. Конгресс белән минем тормышның узак еллары да бәйле бит инде. Аларның идеясы да, ни дә, кыйммәтләре дә хоть сүрелә башласа да инде. Сүрелә башласа. Беттең син зәкән намек бирдең, что үзгәрешләр бар. Минемчә инде, ул дөрес булмаса да мөмкин. Ул миңа шулай дип тоела. Әмма вакыты җиткән инде. Беләсеңме нәрсә әйтәсем киләдер? Кешеләр күбрәк белсеннәр иеме безнең әтиниләребезне, шәхесләребезне, гомумән язучыларны белсеннәр иде. Чөнки менә Туфан Миңнуллин шундый көчле ачыктан-ачык әйтә ала торган депутат булып эшләде ничә еллар буе. Хәзер шундый ук хөрмәткә ия булган әтиең минем өчен депутатлыкта әйе. Һәм менә аны белергә тиеш кешеләр. Ничек ул татар халкын яклый, татар телен яклый һәм берничек тә кешедән курыкмый торган. Үз сүзле кешеләрне белергә тиеш халык дип. Хәзерге заманда бераз курса да ярый инде. Артык куркусыз булуы тоже бик ярамый инде хәзер. Бераз керек. Әйтәм бит шуңа күрә кеше белми икән, белмәгән икән Эркәйл абыйны белсеннәр, укысыннар китапларын, шундый теләктә каласым. Амин. Ярый әле килдең, Баязит. Рәхмәт сиңа. Шакырдыгыз, мен хәзер мен шундый ару кешеләр арасында булып, мен өчен чыкса инде. Әлбәттә чыгачак. Рәхмәт. Берничә языклар. Шуңа күрә сиңа бик зур рәхмәт. Кайнатма.